Барлык тамашачылар күңеленә үтеп кергән, үзенең дәртле моңлы җырлары белән иң популяр автор башкаручы, күп кенә популяр җырларның авторы, сез яраткан, без хөрмәт иткән Ренат Рәхмәтуллин! Ренат Рәхмәтуллин! Зур рәхмәт. Вот это Уфа. Зур рәхмәт, дуслар. Ну, чәчәк менгән дигән так кемгә? Давай, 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 давай. Син минем кебек тоже динамичный кеше. Спасибо, рәхмәт. Ай, 8 булды. Газетны юк бездә. Газет сатасың что ли? Зур рәхмәт. Менә бу щупы-щупысына кадәр мин тагын бер щупы-щупыс бар иде. Ул харап булды. Өйләнде. Да, һә, концертлар белән йөрми. Хатыны янында концерт куя. Шуңа күрә ул әйтә ди менә Ринат Рахматуллинны сәхнәдә тормыш китабыннан башка күз алдына да китереп булмый дип әйтә ди. Дөрестән дә менә чын күңелдән әйтәм инде, теге ул җыр бөтенегезнең күңелләрегезнең түренә барып урнашты инде. Ул җыр бик үзем дә бик каты яратам. Шуңа күрә дә мин бу концертларын төшереп тә калдырган идем, урынына башка җырларым дигән иде. Но күп тамашачылар йөрәгенә кергән, сез яраткан, без хөрмәт иткән, сез хөрмәт иткән, без яраткан тормыш китабын сезгә бүләк итәсем килә. Тормыш китабы. Рәхмәт мин менә әйтәсе килә, дуслар, әйдә, минем әби бар иде, әби, 20 ел тому назад ул миңа шундый бер әйбер әйтте. Мин инде ул вакытта ничек колакка да салмадым, инде хәзерге вакытта мин аларны күз алдыма китерәм аның сүзләрен. Улым, диде ул миңа, сугыш та булмас, мылтык тавышы да ишетмәссез, адәм балалары әкрен генә кырылып бетер дип әйтә, диде ул миңа. Мин инде ул вакытта әйтәм бит, менә үзем генә калганда хәзер мин аның сүзләренә дөрестә дә инанам. Сугыш булмаган җирләрдә кеше гомерләре өзелә. Каядыр тайфун, каядыр вулкан аткан, каядыр шартлаган, газ шартлаган, каядыр пожар, самолетларыбыз кыелып тора. Юлларда күпме яшь гомерләр өзелә. Шуңа күрә дә мин әйтәсем килә, җир йөзендәге биргән, Ходай биргән гомерне тынычлыкта, бер-беребезне хөрмәтләп, бер-беребезне саклап, шушы матур дөньяда бөтен әйбер бар. Ну, тынычлык җитми безгә, Җавит. Бөтен нәрсә бар, бөтен нәрсә бар каядыз. Шуңа күрә дә мин әйтәсем килә, озак, матур еллар яшәвегезне теләп калам. Рәхмәт. Зур рәхмәт, апа. Инде менә миңа записка да тыгып җибәрделәр инде. Укыйм әле икесен шуның. Чупа, син еракмы? Менә ул телефонда уен уйный, сволочь. Мен тегендә бер ике хат. Телефонны бер ай күргәнче уже. Так, безнең туганыбыз Шагиева Алия Илдар кызының бүген туган көне. Подожди, бу теге Алия бит инде бая чыкты бит ул. Бәхет, шатлык, хатын-кыз бәхете телибез. Дуслары, туганнары, тормыш иптәше Исемен тормыш иптәше Эдик, улы Мидхәт дигән. Хөрмәтле Алия, сине тагын бер кат чын күңелдән тәбрик итәбез. Бәхетле хатын-кыз булып, Гөлнур исеменнән һәм инде Эдик белән Мидхәт исеменнән сиңа шушы алкышлар. Ринат, кайтсам әгәр туган авылыма өзелеп-өзелеп җылар Идел җырын өздерегез әле. Кара, кара Идел дигән. Башкасын өздерәм. Шушы көннәрдә үзләренең туган көннәрен тудырган Фаткуллин Ильон Ранис улы, Фаткуллина Рузанна Риф кызы билгеләп үтәчәкләр. Барлык дуслары, туганнары исеменнән апалары Гөлнур дигән. Рион, Рузана, Риф, сезне чын күңелдән киләсе туган көннәрегез белән тәбрикләп, Гөрләтеп бәхетле тормыш теләп, алкышлар! Кадерле Ринат, бүген шат, сәламәт, бәхетле елмаюыгыз сезнең бер кайчан да ташламасын. Һәрчак шундый саф күңелле, сердәшче, тугры ярдәмче, үз һөнәреңне яхшы яхшы белгән хезмәт Тегенең күзендә аппарат бар, бар, икәү укыгыз. Алар шулай концерт буе икәү укыйлар инде. Тегесе чыгып җаваплап керә инде. Хезмәт өлгесе булып икән. Булып озак-озак еллар яшәвегезне сәламәтлек итеп телим. Ә, шулай минем касымда.